Туган көн, гомер бәйрәме, туган көн, изге көн ул. Үзләренең гомер бәйрәмнәрен билгеләүчеләрне зәңгәр экраннар каршына чакырабыз һәм җырлы бүләк тапшыруын карарга дәшәбез. Студиябезгә килгән котлау хаты Байлар Сабасында яшәүче Галиев Илдус Марсель улы хөрмәтенә багышлана. Байлар Сабасында яшәүче әтиебез Галиев Илдус Марсель улын 60 яшьлек күркәм юбилее белән котлыйбыз дип язылган бу котлауда. Хөрмәтле туган көн иясе, үзегезгә булган матур теләкләрне якыннарыгыздан кабул итеп алыгыз. Кадерле әтиебез! Сине ихлас күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, озын гомер, күңел көрлеге телибез. Без сине намуслы, гадел, тырыш, кыю, хезмәт сөючән булуың өчен яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә дә үз кулларың белән төзегән матур тормышта әнигә нык терәк булып, безгә киңәшче, ярдәмче булып, әниебез белән гомер көзләрегезне гел янәшә атлап тигезлектә, кадерлеләребез булып, муллыкта, тынычлыкта яшәп үтегез. Балалар игелеге, оныклар куанычы гына күрергә насыйп булсын сезгә. Менә җитте юбилеең, әти, 60 яшең, Ходай бүләге. Син, салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Беркайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул, яшибез без, әти, Кызартмыйча синең йөзеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, Сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы, Җиргә берегеп үскән имәннең. 60 яшь ул ирләр өчен бары Картлык чорның якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, Оныкларның күңел назлары. Рәхмәт, әти, сиңа барысы өчен. Тәрбияңә, биргән назыңа. Күңел тынычлыгы юлдаш булсын Картлыгыңның якты язында. Юбилеең белән котлап, тормыш иптәшең Йолдыз, улың Илнар белән киленең Алсинә, кызың Айгөл белән киявең Илназ, оныкларың Мәрьям, Ильяс, Зәмирә, Әминә һәм Ибраһим, диелгән иде котлау хатында. Байлар Сабасында яшәүче хөрмәтле юбиляр Галиев Илдус Марсель улы, 60 яшьлек юбилеегыз мөбарәк булсын! Тормышларыгыз һәрвакыт гөрләп барсын, гомерләрегез озын булсын! Бәхеткә күмелеп, тигезлектә, балаларыгыз, оныкларыгыз игелеген күреп озак яшәгез! Азмы күпме ел узган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып, җиргә бәләкәч туган. Башта тәпи юылган, аннан исем кушылган. Зур тормыштан атлый-атлый, инде юбиляр булган. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Портфелен кулга алган, мәктәпкә ул юл салган, күз ачып йомган арада бик күп дипломлы булган, эшендә дә макталган, сынатмаган, данланган, үзе дә сизмичә калган, бүген юбиляр булган. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Юбилярны зурлыйбыз, уңышларны хуплыйбыз, чын йөрәктән, саф күңелдән бергәләшеп котлыйбыз. Сиңа карап туймыйбыз, шәп син диеп уйлыйбыз. Сине Синең өчен бокалларны күтәрмичә куймыйбыз. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Зөфәр өчен күңелдән мин дә матур юбилей белән тәбрик итәм. Бер алкыш чыгар. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Булдың син дә юбиляр, агылсын моңлы көйләр, сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Сандугачлар отып алып, истәлек итеп сөйләр. Туган көн иясен тагын бер мәртәбә үзенә генә хас булган шушындый матур бәйрәме, юбилее белән котлыйбыз. Саулыкта, сәламәтлектә, матур тормышта яшәүләрне Ходай насыйп итсен дибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә инде тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Сезгә бары тик матур яллар телибез һәм бүгенгә дип кенә саубуллашабыз.